Айгөл Әхмәтғалиева. Ак читек. Бәхет өчен күп кирәкми икән. Яныңда üzülеп яраткан кешең булып, һәр иртәне аның янәшәсендә уяну, калын тылымнарның хуш исенә исереп, бер ара күзне ачмый гына үз алдыңа елмаю да бәхет икән. Өйгә кайтып кергәндә, мич алдында табагач уйнаганын күреп, кыймак исенә хозурлану да бәхет. Яулыкларын бердә ярттан чиеп бәйләгән әнкәң белән хатыныңның кара-каршы чикердәшеп, шәй эчкәннәренә тап булу да бәхет. Җырлый-җырлый эшкә дип чыгып китү дә, көн үткәнче пар канатыңны üzülеп сагыну да, йөгерә-йөгерә өйгә кайту да бәхет. Тупырдап торган нарасыеңны учларыңда сикертә, аның гөнаһсыз күзләрендә үз чагылышыңны, дәвамыңны күрү дә бәхет икән. Сау сәламәт булып, гап-гади җан тынычлыгына кинәнү бәхетнең үзе. Бу гадилек янында акча таулары да, алтын-көмеш тулы сандыклар да тузан бөртегенә тиң. Әгәр җир йөзендә һәр кеше шушыны аңлап, бәхетенең кадерен белеп яшәсә, дөнья елмаю белән тулыр иде. Сугышлар да, җир һәм мал бүлешүләр дә, җан кыюлар да булмас иде. Нургаян бәхетле иде. Басу юлында Зәйтүнәне күреп калуы, йөрәгенең аны сайлавы, яратып туймауы белән бәхетле иде. Инде уллары Наилнең туп кебек тәгәрәп үсеп килгән чагы. Әтисе белән әнисе сөеп туя алмыйлар үзен. 2 яшын тутырса да, әле күкрәк сөтеннән дә аерылганы юк. Булар барысы да бәхет иде. 37 ел элек бәхетләре туп түгәрәк иде аларның. Көзгә кергәнче, урып җыю башланганчы, йорт бусагасын бәхетсезлек атлап кергәнче. Язгы чәчү төгәлләнгән көннәрнең берсендә Нургаян Васимгә ярып Уфага барырга җыенды. Дустының сеңлесе Сабантуй алдыннан кияүгә китәргә әзерләнә. Туйга кирәк яраклар алырга дип, башкорт ягына чыгарга уйлаганнар икән. Ни дисәң дә, анда һинд чәенә дә, каплы-каплы ак майга да кытлык юк. Машина юнәтә алсаң, бер барганда чемоданы белән төяп кайтасың. Васим рәисне йөрткән УАЗик белән шунда барырга ниятләгәч, Нургаянны да кыстады. Җай булганда урап кайтыйк диде. Тышына фил төшкән сары чәй булса, бер үк алырсың инде, Нургаян. Искәйләре үк такта чәйне бәреп йыга бит, диде Зәйтүнә, ниләр кирәген кат-кат исенә төшереп. Үзеңә Сабантуйга кияргә кыска җиңле күлмәк булмасмы? Наилгә колготки белән носки кирәгие. Ак майны онытмассың да онытмассың инде. Әнкәй яраткан хәлвә күренмәсме? Аңа ярардай простой ыек күзеңә чалынмасмы? Ярар, ансы булмаса да, әле искесе дә тузмаган. Саимә килененең сүзләренә күңеле булып, чәчәкле күлмәк кесәсендәге 3 тәңкәне Нургаянның кулына сынды. Митли каплы пряник күрмәссеңме? Зәйтүнә шуны ярата. Нургаян авызын йырып туза төшкән сары тышлы чемоданны һавага чиде. Сез мине ярминкәгә азаткандай кыланасыз, диде ул әнисенә дә, хатынына да елмаеп. Уфа кибетендәге бөтен нәрсә монда сыеп бетәр микән соң? Чемоданыңа сыймаса, менә мынавысында ал әле, төшеп калмас, җәяү бармыйсың. Саймә ишек буендагы кадакка эленгән чүпрәк сумканы алып Нургаянга сузды. Анда әйберне бүле диләр бит. Безнең кибет киштәсендә генә ул. Консервадан күп нәрсә юк. Ише агып бер-берсенә ябышкан мендәр кәнфитне мәҗбүри бирәләр. Теш үтә торган булса ярар да иде. Шул мендәр кәнфитне әллә нишләп яратам инде мин, диде Зәйтүнә, шүрлектә кәгазь капчыкта беткәннән торган кәнфитне күздә тотып, кайнанасы алдында оялыбрак. Нургаян ипләп кенә аның аркасына, тулымнарына кагылып үтте. Янәсе, кыенсынмады, оялмады. Киткән кыздан мине дә алып китмәсә ярар иде дип, Пумала да куркып тора ди. Васимнең әнисе белән сеңлесе юл буе ниләр кирәген санап бардылар. Тәрәзә шелтәре, пәрдә, өстәл карават җәймәсе, чыбылдык, кияү йортына алып китәргә дигән исемлекнең очы-кырые юк иде. Акча калса, 1-2 яшьник кымыз да алып кайтырбыз әле, диде Васимның әнисе, Уфа урамнарының уң ягына да сул ягына да башын боргалап. Өйләрнең күплеге. Бу тиклем халыкны ничекләр туйдырып бетерәләрдер.
Нургаян да нишарадан бишара төстә Вәсимнәргә ярып, иң тәүдә туй бүләкләре эзләшергә мәҗбүр булды. Кода-кодагыйга, туган-тумачага җиңле күлмәк, капрон яулык, ситсы мазар ише әйбердә кирәк икән. Бер кибеттән чыктылар, икенчесенә керделәр. Хатын-кызлар тукыма төргәкләрен сүтеп җәеп мәшәләнгән арада, Нургаян күрше бүлеккә сугыласы итте. Тәрәзәдән шунда эленеп торган мандолинаны шәйләп калган иде. Кызык итеп кенә шул тарафка юнәлде. Рәт-рәт итеп тезелгән гармуннарны, баяннарны күреп, исе китте. Алдына да, артына да әйләнеп карады. Һәм түрдә укалы камзуллар, каймалы җиләннәр, камчат бүрекләр, көмеш тәңкәле хәситәләр, шелдерле барабаннар янәшәсендә кукраеп утырган, ап-ак читекләрне абайлап, өнсез калды. Шулар иде. Нургаянның хыялында байтактан йөргән читекләр иде алар. Зәйтүнәсе ымсынган, аңа бүләк итәргә иде дигән читекләр. Биючеләр өчен генә дип махсус тегелгәндер. Үкшәләренә кадәр көмеш йөгерткәндәй күренә. Сабыр иткән, морадына җиткән ди. Хак шул, хак. Шатлыктан күкрәккә сыймый талпынган йөрәк тибеше үзенә үк ишетелгән шикелле тоелды. Нургаян ике атлап бер сикерде дә, өстәл артында торган кара кашлы, кара күзле кызыкай каршына килеп басты. Апайым, миңа шушы читекләрне төреп бир зинһар, диде ул, ашыга кабалана, костюм кесәсенә тыгылып. Әйтерсең, акчасын шушы минутта эзләп алмаса, әле кул белән тотып карарга да өлгермәгән читекләр күз алдыннан иреп юкка чыгарга җыена. Абый, алар сатылмый бит. Кызыкай тип-тигез тешләрен балкытып авызын йырды. Булар бит күргәзмәгә куелган, сатуга түгел. Аяк астындагы идән шуышып киткәндәй булды. Нургаян нәүмизләнеп калган. Ярдәм өмет иткән сабый шикелле як-ягына каранды. Үскәнем, ни бәя дисәң дә алам. Бик кирәк иде. Хатыныма вәгъдәм бар. Эзләп таба алганым юк иде. Менә бит, сездә бар икән. Абый, бу бит биючегә дип тегелгән. Урамда киеп йөри торган түгел. Кыз аны үртәгәндәй елмаюын белде. Минем Зәйтүнәнең биегәнен күрсәң, клубта бөтен бәйрәмне ул гына бизи, үскәнем. Бәясен әйт тә алып китим. Нургаян моңарчы холкына хас булмаганча ялынырга ук тотынды. Каршыңа үзләре йөгереп дигәндәй чыксын да, шушы читекләрне алмый китимеш. Зәйтүнәнең аякларына үлчәп тегелгәндәй генә күренәләр. Үскәнем, синең берәрсен яратканың бармы әле? Нургаян күзен читектән айырмый гына кара күзгә эндәште. Кыз аптырап калды. Йылмайган иреннәре җыелды, кашлары дугаланып шиелде. Нигә, абый? Бик каты яратканың булса, мине аңлар идең. Зәйтүнә апаңны сөендерәсем килә. Кайчаннан хыялландык ак читек алырбыз дип. Юк кына бит. Ерактан килдем. Монда атна сайын йөри торган түгел. Сот инде, апайым. Сәер кеше булдыгыз. Кыз икеләнеп калды. Башын кыңгыр салып, бераз уйланып торды. Хәзер сорап карыйм әле. Шулай диде дә, ширма кебек кенә күренгән ишектән башын тыгып, Өлфәт агай дип кемнедер чакырды. Өлфәт дигәне кара чалбар, ак күлмәк кигән, сары мыеклы, 50 яшьләрдәге таза гәүдәле ир икән. Әбәтләп утырган мәле идеме, салфетка белән авыз тирәләрен сөртә-сөртә пәйда булды да, "Ну" дип кызга бер генә кәлимә ыргытты. "Менә бу агай читекләрне сатыгыз, нык кирәк иде" ди. Кыз инде үзе дә Нургаянга кушылып ялваргандай, баягы самими елмаюы белән аның йөзенә текәлде. "Бу бит аяк савыты сата торган кибет түгеленем. Анысы чаттагы кибеттә." Өлфәт кире борылды. "Анысын әйттеләр әйтүен, Өлфәт агай." Нургаян чарасызлыктан ни дияргә белми сүзен өзде. Тагын түш кесәсенә тыгылды. "Ничә сум дисәгез дә алыр идем. Хатыныма бүләккә кирәк, бик кирәк." "Алсың? 200 сум." Агай кирфеген дә какмый шулай диде дә, үзе мыскыллы елмайды. 200 сум? Шәйгә, майга, күлмәккә, оекка дигән акчаларның барысын бергә чыгарып салсаң да, ала юк җыелмас шул. Аена 60 тәңкә алып эшлә дә, 200 сум. Аны кем уйлаган? Алай да Нургаян кесәсеннән калын тышлы янчыкны тартып чыгарды. Өлфәт дигән ирнең әле дә булса йөзеннән югалмаган карашы астында янчыктагы берлекләрне, бишлек унлыкларны кат-кат санады. 175 тәңкә. 25 сум җитми. Нургаян шулай дип көрсенде дә,
авыр сулап янчыкны кесәсенә тыкты. Кулга керәм дип торган бәхет кошы учыннан очып киттемени? Шул кадәр кызганулы караш белән түрдәге читеккә карады. Өлфәткә нәрсәдер кызык тоелды күрәсең. Ул борылып кереп китәргә атлаган җиреннән Нургаянның янына ук килеп басты. Кара, энекәш, шушы читекне 200-гә алыр идеңме? Диде ул, аю биеткәнне тамаша кылгандай күзен шарландырып. Алыр идем. Хатыныма вәгъдә иттем. Ватык патефон шикелле Нургаян һаман баягы сүзләрен кабатлады. Нәрсә? Биемени? Әллә сине биетәме? Өлфәт агай, хатыны матур бии. Кара күзле кыз инде тәмам Нургаян ягына авышкан иде. Биюче. Өлфәтнең ирен читенә янә мыскыллы елмаю кунаклады. Абзаң үзе җырчыдыр инде. Нургаянның сабыр савыты тулышты. Бу агайның төртмәлегенә тәмам ачуы килде. Шулай да кабынып китмәде. Безнең җыр капчыгының төбе тишелмәгән, агай. Юкка көләсең, диде тыныч булырга тырышып. Әллә кар урманны, Янбикәне сүз аласың. Кара, мыскыллапмы мыскылларга маташа түгелмесең бу сары мыек? Шуңа сыр биреп торыргасың. Базарларга барсаң, Акбуз атның хаккынайын үзем түләрмен. Әҗәлләрең җитсә, әйт үземә, Янбикә, синең өчен үзем үләрмен. Нургаян бер нинди тартынусыз җыр сузды. Болын уртасында ирәеп басып тора диярсең, киң сулыш белән күзләрен йома-йома, рәхәтләнеп, моңланып алды да, иченнән генә көлеп тә куйды. Акбуз ат дип җырлый да җырлавын. Ат түгел, бер пар читек алырга да рәте җитеп бетми шул әле. Күзен ачканда ни күрсен? Сары мыекта, кара күздә сихерләнгәндәй аңа карап катканнар. Үз гомерләрендә Янбикәне ишеткәннәре юк диярсең. Ну моң икән үзеңдә, энекәш. Безнең кеше икәнсең бит. Өлфәт агай ни өчендер бармак бите белән күз читен сөрткәләде. Кая килеп, кая китмәгән, китер берәр 30 тәңкә. Берәр ничек җайларбыз әле. Зинфира, бир читекне агайыңа. Энекәем, тәки үз сүзеңне онытмадың, әй. Зәйтүнә аягына тап-таман булып кереп утырган читекне бик кыйммәтле нәрсә күреп сак кына сыпырды, сыйпады. Бигрәкләр матур, бигрәкләр ак. Синең кебек. Нәрсә минем кебек? Иренең ни дип шаяртуын аңламагач, Зәйтүнәнең күк чәчәктәй күзләрендә сорау чагылды. Читекне әйтәм, синең кебек матур, синең кебек ак. Хатыны тыелып кына көлеп куйды. Үзе дә шаярып, иренең борын очына бармагы белән кагылды да, алайса, сыңары мин, сыңары син инде. Берсе матур, икенчесе батыр, үз сүзле, диде көлә-көлә. Буларны киеп биергә чыксам көлеп егылмам микән, Нургаян? Уңын син, сулын үзем дип күз алдына китереп. Көлә-көлә биерсең, Зәйтүнәкәем. Булары тусса, яңасын алырбыз. Рәхәтләнеп, аякларың талганчы биерсең. Сүз бирсәң, таш яуса да үтәрсең икән, Нургаян. Гомер буе яратырмын, дидем. Анысын да үтәрмен, әнисе. Шушы ак читек кебек пар булып, гел янәшә яшәрбез, яме? Аш бүлмәсендә чәй әзерләп йөргән Саимә, улы белән килененең сүзләренә йылмаеп колак салган җиреннән үз-үзенә: Алла бирса диегез, балалар, дип кат-кат пышылдады. Сүзен түр яктагылар ишетмәде. Без рәтли торганга охшамаган. Әйтерсең, сүз имгәнеп килгән яшь хатын турында түгел. Тәгәрмәче тишелгән, я булмаса ишеге кайрылган Запорожец машинасы турында бара. Баш врач үз артыннан ияргән Нургаянга җилкә ашагына шундый кәлимәләр ыргытты. Умырткалыкта җитди повреждениялар. Казанга күчерәбез, иртәгә вертолет була. 2 көн буе палатада ятып, Зәйтүнәсенә юньле рәтле диагноз куелмагач, Нургаян тәмам пушаманга төшкән иде. Витамин дип сәдәф биргән булдылар. Авыртуны баса торган укол кададылар. Система куеп маташтылар. Селкенә алмый яткан хатынның хәле аз гына да яхшырмады. Стена буяулары кубып, идән сайгаклары шыгырдап торган больница коридоры көндез дә әллә нинди шум белән өртелә. Төнен исә янәшәдә кизү өстәлендә пыскып яткан лампа яктысында бөтенләй котсыз булып күренә.
Нургаян бүген дә төнен Зәйтүнә яткан палата төбендәге урындыкта үткәрә иде. Кичә дә йокы күрмәү үзенекен итте. Кирфекләрне кургаш авырлыгы басып, изрәп киткәч, ирнең башы бер якка янтаеп төште. Йокы ястык теләмәс диләр шул. Шушы уңайсыз халәттә бераз чирем иткәч, кулларына кемдер кагылудан Нургаян ипләп кенә башын күтәрде. Рәтләп ойнамаган килеш Зәйтүнә дигән татлы уйдан ирен читенә елмаю йөгерде. Шул минутта ук коты очып күзен ачты. Жәлләп уяттым. Бигрәк җайсыз утырасың. Кизүдә утыручы шәфкать туташы икән. Шактый өлкән яшьтә күренә. Пенсияда килеш эшләп йөрүеме? Тәбәнәк кенә буйлы, ябык гәүдәле, күзлеген ак косынкасы өстенә күтәреп куйган хатын коридорның теге башына кулы белән изәп күрсәтте. Бар, санитаркалар бүлмәсендә йоклап ал, улым. Кеше кара йөри башлаганчы үзем эндәшермен. Нургаян кулы белән йөзен сыпырды. Күзләрен угалады. Рәхмәт, мин шушында гына. Синең дә аяктан йыгласың киләмени? Көчеңне сакла, әле бик кирәк булыр. Күпне күргән хатын нидер белә идеме, сизенә идеме? Авыр сулап куйды. Аның шул ымын тотып алган Нургаянның йокысы мизгел эчендә югалды. Зәйтүнә турында анык кына әйтүче юк. Ирнең өмет тулы карашы үз өстәленә таба атлаган ак халатлы хатынның аркасына укталды. Шәфкать туташы тиз генә эндәшмәде. Урындыгын алып утырды. Алдында яткан зур дәфтәрне ачып, кайсыдыр битенә каләм белән нидер төртеп куйды. Өстәл тартмасын тартып, бүлем-бүлем тутырылган дару сәдәфләрен барлагандай итте. Шуннан соң гына күзлеген киеп Нургаянга борылды. Казанга озатуларына сөйен өнем. Район бүлнисендә ни дисәң дә сукыр шәктән ары китәлгәнебез юк. Монда җаваплылыкны үз өсләренә алырга тормаслар. Башкалада карарлар, белерләр, врачлар да, аппаратлар да җитәрлек. Озак яткырырлар микән? Нургаян хатынын уйлап та, өйдә калган әнисе белән улы өчен борчылып та, сөрелеп бетмәгән басуны исенә төшереп тә, бер катлы гына шулай дип сорады. Казан бакча артында гына түгел. Зәйтүнәсенә атналап ятарга туры килсә, көнендә генә урап килермен димә. Хатын кызганулы карашын Нургаянга күрсәтмәде. Шуны яшерер өчен янә өстәленә иелеп, нидер эзләгәндәй кыланды. Кем белә инде, энем, кем белә. Тиз булмас инде ул. Байтак озак булыр. Тегенди мондый җир генә түгел бит, умырткалыгына, биленә килеп төшкән. Алла сабырлык бирсен. Хатыныңа да, сиңа да җиңел булмас, энем. Зур уку йортларында укып, врач булмаса да, саллы тормыш тәҗрибәсенә ия шәфкать туташы гомер юлында бу икәүне ни көткәнен ачык чамалы иде. Нургаян исә ул әйткән озакның чыннан да озакка, бик озакка сузыласын кайлардан белсен. Ашыйсым килми. Зәйтүнә күзләрен йомды. Аш кашыгы белән аңа ботка ашатырга җыенган Нургаян бер ни дәшми сабыр гына көтеп торды. Хатыны күзен ачкач, үҗәтләнеп, кашыкны аның авызына китерде. Фигура саклау турында уйлар чак түгел. Юри шаяртты ир, үзенең күз яшьләрен эчкә йотып шаяртты. Аз гына да кыймылдый алмый как ятакта яткан хатынын кызганып, аның сызлануларын үз йөрәге аша үткәреп, Нургаянның йөрәге йылы иде. Шул халәтен ничек тә яшерергә, сиздермәскә кирәк иде. Ир җай чыккан сайын сүзне шаяртуга борырга теләде. Син нәрсә, әнисе? Авылга кайтканда күбәлек авырлыгына калып, мине уятка калдырыр идеңме? Ашатмаган, кысмыр диярләр, кеше көләр миннән. Яле ач авызыңны. Син пешергән кебек булмаса да, казан боткасы да хәтәр тәмле. Мин әле аңа үзем майда өстәдем. Менә шулай. Яле тагын бер кашык. Тагын. За маму, за папу. Пышмак караватта яткан Люба бу палатага Зәйтүнәне урнаштырганчы татарча бер кәлимә сүз белми аңламый иде. Тормыш өйрәтә икән, ярыйсы гына төшенә башлады үзе. Менә хәзер дә Нургаянның сабый баланы ашаткандай хатынын кашыклап ашатуын карап ятты да, түзмичә сүзгә кушылды.
Мине дә сеңлем шулай ашатты баштагы мәлләрдә. Ир курыкты. Термос белән алып килгән ашын калдырды да чыгып тайды. У тебя, Зайтуна, муж не такой, как у меня. Он у тебя золотой. Ешь, если не за себя, то за мужа. Любаның хәле яхшырак. Үзе тотып ашый ала. Балконда керелгәндә 4нче каттан егылып төшкәндә умырткалыгын сындырган. Тулы иренле, керфекләре курчакныкы шикелле өскә кайтарылып торган зур зәңгәр күзле 40 яшьләрдәге бу хатынның матурлыгы да, вакыт-вакыт усаллыгы, төртмәлеге дә җитәрлек. Нургаянның 4нче пациент шикелле көне-төне палатада булуын Люба башта мыгырданыбрак кабул итте. Янәсе, ничек инде хатын-кызлар яткан палатада? Тик биредә һәр кемнең үз хәле хәл иде. Нургаянның җенесе тиз онытылды. Өченчеләре, Рәзифә дигәне, авыл хатыны, сыерына пишән төшергәндә лапас түбәсеннән егылган, муенын имгәткән. Муенчак кигән килеш, ул да караватка кадакланып ята. Торырга рөхсәт итмиләр әле. Аны ичмаса төзәлер, оныкларыңның туенда тыпырдап биисең әле дип юаталар. Палатадагы 3 хатын тышкы дөнья яктысын алама пәрдәле тәрәзә аша читтән генә, почмаклардан гына күзәтеп яталар. Һәр берсе бүген булмаса иртәгә аякка басачагына өмет итә. Шул өмет булмаса, алар өчен тормыш күптән туктаган булыр иде. Жан түренә караңгы уйлар үрмәләргә итсә, өмет уты ул уйларның юлына аркылы төшә. Өмет яшәтә. Өмет иртәгә кояш чыгачак, иртәгә таң атачак, иртәгә якты булачак дип искәртә. Бер-берсенә ялганган иртәгәләр айга сузылырмы, елгамы? Тәкъдир китабына кемнәргә ни язылган, нинди сынаулар әзерләнгән? Мәңгелек каршында тузан бөртегенә генә тиң адәм баласына буларны белү мөмкин түгел шул. Авырулар янына туган тумача килә тора. Күчтәнешләрен калдыралар. Хәл-әхвәл белешеп бераз утыралар да, үз дөньяларын искә төшереп кайтырга ашыгалар. Ә Нургаян кала. Инде менә ничәнче көннәр, атналар ул хатыны янында. Люба белән Рәзифә дә аңа инде тәмам ияләшеп бетте. Сөйләшергә дә, шаяртырга да көч табалар. Нургаянның тегеннән-моннан урындыклар ташып, көн сайын Зәйтүнәсе янында кунуыннан да мәзәк ясарга күп сорамыйлар. Үртиләр, елмаялар. Төннәрен исә бер-берсенә сиздермәскә тырышып, больницаның сизрәп беткән юрганы белән йөзләрен каплыйлар да, әкрен генә елыйлар. Зәйтүнә 4-5 кашык ботканы мәҗбүриләп йоткач, бүтән кирәкми дип керфекләрен түбән төшерде. Больницаның тозсыз солы боткасы күңелен булгаткандай булды. Шулай да иренең күңелен төшермәс өчен тәмле шул. Җитте, тамагым туйды, Нургаян, диде ул күз карашы белән генә рәхмәт әйтеп. Туярга, әле чәй ичмәдең бит? Кара кибеттән нәрсә алып кайттым. Нургаян тумбочка читеннән нәзек борынлы кечкенә чәйнек күтәреп күрсәтте. Суны шулай да банкада кипәтелник белән кайнаттым әле. Моңа ышаныч юк, ярылып китсә. Хәзер бушатабыз да. Бераздан палата эченә болын исе, урман исе таралды. Тәрәзә буендагы караватта яткан Рәзифә дә түзмәде. Чын белән бер икәнсең үскәнем. Мәтрүшкә кайнаткансың түгелме? Диде Нургаянга таба борылып. Кайлардан таптың аны? Казанда югай бер юк икән бит, Рәзифә апа. Мәтрүшкә генә түгел, лимонга тиклем таптым әле мин монда. Нургаян кояш кебек сап-сары лимонны кулында әйләндергәләде. Шәһәрнең хлорлы суын тәмләтеп җибәрмәсме? Хәзер барыгызны да сыйлыйм. Аларны тыңлап яткан Люба. Не поняла, матрешка это душица, что ли? Душицей же пахнет, диде аптыраулы тавыш белән. Нургаян бераз башын кашып торды. Аннан, душицамы түгелме, анысын белмим, тетя Люба. Матрушка Казанда да матрушкадыр инде ул, диде аптыраган үрдәк арты белән күлгә чума дигәндәй белгәненчә ярып салып. Зәйтүнәнең әрнүдән генә торган күзләренә, каны качкан иреннәренә, очлаеп калган иягенә сизелер-сизелмәс кенә елмаю йөгерде. Ул иренә теләктәшлек күрсәтеп, әйе дигән кебек кирфек какты. Зәйтүнәгә яткан килеш чынаяктан су ичүдә җайсыз булгач,
Нургаян менә шушындый нечкә борынлы чәйнек эзләп йөргән иде. Аннан эчү уңайлырак булыр шикелле иде. Тик беренче коймак тиерле була. Кыш баласын туендыргандай чәй ичрәм дигәндә, мәтрүшкәле чәй Зәйтүнәнең битенә, муенына агып төште. Әбекәй гел теләп утыра иде. Кеше кулларына калдырмады торган иде мәрхүмә. Зәйтүнә бу юлы кызганыч елмайды. Интекмә, Нургаян, эчәсем дә килми. Тәмле чагында эчми ди. Син ярата дип мәтрүшкә лимон эзләп, Казан базарын аркылы-торкылы әйләндем. Ире кечкенә сөлге белән хатынының битен сөртеп, чәйнек борынын янә аның авызына китерде. Яле, ипләбрәк салсам түгелми дә, как наят кенә була әнисе. Больницаның тынга каплана торган һавасы тәмам туйдырды инде. Тар, каты караватта аунап яту турында әйтәсе дә юк. Тик врачлардан гына һаман бер дә өметле сүз ишетелми шул. Тегеләй тикшерәләр, булай тикшерәләр. Бирмәгән дарулары, кадамаган уколлары калмагандыр. Билдән аста бер нинди җан әсәре сизелми. Аяклары да төптән киселгән диярсең, тәүбә. Район больницасында 2 көн яткан арада да малайын уйлап үзәге üzülгән Зәйтүнәгә Казанга күчерүләре җәза өстенә җәза кебек булды. Операция өстәлендә үткән 7 сәгатьне чамаламаса да, наркоздан айнып күзен ачкан мәлендә хатынның күкрәге тулы татлы өмет иде. Барысы да артта калгандыр. Аякларына җан ингәндер. Табибларның алтын кулы төзәтәсен төзәткәндер. Бүген булмаса, иртәгә аякка басармын дип өметләнә торгач, ай артыннан айлар ялганды. Ярый әле, Нургаяны янәшәдә. Һич ялгыз калдырганы юк. Баштарак аннан уңайсызланып иза чикте Зәйтүнә. Кыенсынудан янды, пеште, шыбыр тиргә батты. Үз ирең булса да, бар булмышыңны аның кулына калдыру, ирнең юеш чүпрәкләр күтәреп палатадан чыгып китүләрен күреп тору һич кенә дә җиңел түгел иде. Берәрсен яллыйк, Нургаян. Син авылга кайт. Әнкәйгә бер үзенә авырдыр дип тә карады Зәйтүнә. Юк, ирнең үз киресе кире иде. Әйтмә дә, сөйләмә дә. Чит кешегә каратырганы, син мине кем дип беләсең? Диде ул, башка бу хакта сөйләшмәслек итеп. Врач та шулай дигән була. Сиделка яллагыз ди. Тапкан сүз. Зәйтүнәне дәвалаучы Клара Денисовнаны Нургаян башта авыл гадәте буенча өнәмичәрәк кабул итте. Бераз тәкәббер дә, усал да, кирәгеннән артык кырыс та тоелды ул аңа. Табиб янына утырып, өйеп сораулар бирәсе, барысын җентекләп сорашасы, Зәйтүнәсен тизрәк аякка бастыру өчен кайдан нәрсә табып булуы турында төпченәсе килә. Юк инде. Ул фикерләрне татарча уйлап, аны күңелдә русчага әйләндереп, вата җимерә чыгарып салганыңны иркенләп тыңлап тора дисеңме? Күзлек пыяласы аша кадалып дигәндәй бер кара бала да, умыртка баганасына җитди зыян килгән дидем. Компрессионный перелом. Миннән ни таләп итәсез? Аңлыйсыздыр, уен нәрсә түгел ди сораган сайын бер үк җавапны тәкрарлап. Нургаянның да үҗәтлеге җитәрлек. Китеп барырга ашыккан табибның юлына аркылы төшеп, үзенекен кабатлый. Аякка басармы? Йөрерме? Әлегә тиклем анык кына җавап бирмичә, һәр чак көтәбез, өметләнәбез диюче табиб, ниһаять 4нче айга чыккач, җанга җылы бирерлек сүзе белән шатландырды. Әллә ничә тапкыр әйттем. Хатыныгызның имгәнүе бик җитди. Шулай да иртәме соңмы таяк белән булса да йөрер дип уйлыйм, диде ул, үз кабинетына килеп кергән Нургаянның чираттагы сорашуына җавап итеп. Кстати, без аның арка миеннән пункция алырга җыенабыз. Риза дип документларга кул куюыгыз кирәк булачак. Бу минутта Зәйтүнәсе тиздән аякка басачак дип торганда, Нургаян үз башын кисәргә дигән кагазгә дә кул куярга риза иде. Нәрсә ул пункция? Нигә? Ни рәвешле алалар? Күңелендә бирелгән бу сорауларны яңаданга калдырып, ир сиенә башын селкеде. Алар монда килеп эләккәндә, табигатьтә җәй ахыры хакимлек итә иде. Гомернең үтүен җырда гына аккан суга тиңләмиләр икәнлә. Больницада һәр көн, һәр сәгать тышаулап куелган ат шикелле тоелса да, монда да үтә гомер. Алай да үтә,
Болай да. Кара инде, кыш җиткәнен күргәч, күңел ышанмый. Тышта шул кадәр аклык, матурлык, ә монда шом белән өртелгән стеналар арасында түшәменә кояш элеп куйсаң да яктырмас палаталар, коридорлар, кабинетлар. Шулай да таяк белән булса да йөрер дигән хәбәрдән бөтен больница эченә нур кереп тулгандай булды. Нургаян күтәренке күңел белән палатага кергәндә, Зәйтүнәсе башын стенага борып, мышык-мышык елап ята иде. Әнисе, сызланасың мәллә? Нургаян юа-юа уңып, сизрәп биткән простыняны читкә этте дә, хатынының аяк очына утырды. Юеш битенә кагылып, күз яшьләрен сөртте. Тәне авыртмасын, шиләнмәсен өчен Зәйтүнәне йөз түбән борып яткыра Нургаян. Хәзер хит анысын рөхсәт итәләр. Хатыны арып китсә, кирфек кенә кагып ала. Ире аны шунда ук аңлап, тагын уңайлап куя. Зәйтүнә соңгы айларда инде гадәтенә кергәнчә яшь аралаш елмайды. Башын бу якка борды. Тәүге тапкыр күргәндәй, бик озаклап иренең йөзенә карап торды. Нургаян бөтенләй тартылып, ябыгып китте. Кара кучкыл йөзендә ике күзе генә утырып калгандай. Шулай инде. Такы-тыкы ашап, ойлар буе 4 урындык өстендә йоклап, тәненә ит кунуны көтәсеме? Ә менә күзләрендәге җылылык шул килеш. Кыз белән егет булып йөргәндә ничек üzülеп тымырылып караса, әле дә шулай. Аз гына да кимемәгән. Люба белән Рәзифә дә торган сайын аның сабырлыгына, кайгыртучанлыгына шак катып, дөньяның бер бәхетлесе икән син, Зәйтүнә. Кешенең ире түгел, туганы да түзми. Булай итеп карамый авыруны, диләр. Ни кадәр бәхетле икәнеңне аңлау өчен шушындый сират күперләре кичү кирәк микән ни соң? Наилен уйлап йөрәге телгәләнә яшь ананың. Инде менә 4нче ай китте. Сабыйының бит очларын чыкрайтып, шилтерәтеп көлгәнен ишеткәне, кулларына алып дуылдатып сөйгәне, аяк бармакларына тиклем үбә-үбә иркәләгәне юк. Баштагы мәлдә күкрәкләренә сөт төшеп изаланган иде. Нарасыен кычагына сыендырып имезә алмагач, сөт тә бетте. Күкрәкләре кырышып калгандай булды. Улын сагынудан, аны юксынудан кар өстеннән ялан аяк чыгып чабар иде дә соң. Юк бит, юк. Инде кайчаннан бирле аякларының барлыгын да тыя алганы юк. Авылда да кыш бит инде. Казанга гына ашыгып килүе түгелдер. Кайнанасы бер үзе тилмерәдер инде. Балага күз кулак булырга кирәк. Сыер әле ташланмаган ди Нургаян. Иртә кич аны саварга, бузауны карарга, сәндерәдән пешәнен төшерергә, тиресен чыгарырга, карын күрәргә кирәк. Тавык чүпләп бетермәс эшләр диген. Зәйтүнәнең әнкәсе дә булыша булышуын. Ике кодагый, ике ялгыз хатын ничек тә дөнья көтәргә тырышалар. Ә менә Зәйтүнә әле дә булса кодакланганда ята. Кайчан аякка басар? Белсә, бер Алла беләдер. Нургаянны да авылга кайтырга күндерә торган түгел. Ерак араны бер итеп, хәл белеп, 2-3 тапкыр урап килде дә, яна хатынының җан сакчысына әйләнде. Югыйсә, Зәйтүнәнең әнисе Халисәттәй беренче тапкыр хәл белергә килгәч, кияүенә елардай булып ялынды. Кызым янында калыйм, син ират, хатын-кызның төрле чагы бар, миңа җайлырак бит диде. Кайт, дөньяңны көт, колхозда да сүзе булыр дип тә карады. Янымда Зәйтүнә булмаганда миңа колхозы да, дөньясы да кирәкми, әби, диде Нургаян кырт кисеп. Хатынымны үзем карыйм. Менә хәзер янына килеп утыргач, Зәйтүнә газаплы йөз белән иренә озаграк төбәлеп торды бугай. Нургаян борчылып сорап куйды. Әнисе дим, әллә врачка эндәшимме? Кирәкми. Наилемне сагындым. Хатын простыня пычмагын бетерләп яшен сөртте. Үсеп биткәндер инде, теле дә ачылып биткәндер. И Ходаем, кайчаннар кайтып күрермен. Ул яна мышык-мышык еларга тотынды. Нургаян узган кайтуында әллә баланы да Казанга алып килергә микән дип талпынган иде. Белә ич ул, хатына әйтмәсә дә бик яхшы күреп тора. Улын уйлап, җаны 1000 телемгә теленә бит җаныкаеның.
Янына алып килсәң, күңеле күтәрелеп китәр иде дә соң. Шулай да, барысын да бизмәнгә салып, аек акыл белән уйлагач, фикереннән кире кайтты. Юлы юлмы? Йөк машинасында кечкенә бала белән 400 чакрымны узу аңа манный ботка сашату түгел. Машина дигәнең батып яки ватылып калса, баланы харап итүең бар. Булай, әбисе янында булгач, җаны тыныч ичмаса. Зәйтүнәкәем, Наилнең аның асты коры, тамагы тук, аның өчен борчыласы юк. Әле монда ни бит? Бая врач ни дип сөендерде? Таякка таянып булса да йөрер диде. Иштәсең мәнисе? Түз инде җаныкаем, тагыннар түз инде бераз. Ай, Нургаян, андый көннәрдә булыр микән? Любаның бу арада бер генә дә кәефе юк. Башкаларга сүз катмый. Иртән янына килгән апасы белән шыш-пыш кирле-мырлыгына сүз алышты да, арыдым, йоклыйм дип, тизрәк чыгарып җибәрү ягын карады. Моңарчы атнага 1-2 күренеп киткән ире бу араларда бөтенләй күзгә башка чалынмады. Шуңа борчылуымы? Әллә врачлар өметен җуярлык берәр сүз әйткәнме? Рәзифә сорашып караса да, авызы йозакка бикләнгән диярсең. Рәтле җавап ала алмады. Хатыннар палатада үзләре генә иделәр. Нургаян көн уртасында кибеткә дип китте. Иртәнчәк Зәйтүнәнең нәрсәгәдер бәйләп, үзе яраткан мендәр кәнфит турында сүз кузгатуы булды, шуны эзләргә чыгып та чапты. Әдәм баласы барысына да күнегә икән. Беренче көннәрдә котсызның котсызы булып тоелган шушы палатада, аның акшары купкан биек түшәме дә, калшайып беткән тумбочкалары, яртылаш караңгы зәңгәргә, яртылаш акка буялган стеналары да көннәрдән бер көнне сиздермичә генә үзеңнең бер өлешеңә әйләнә дә куя. Биредәге тормыш гел үзгәрештә, һәм шул ук вакытта бер үзгәрешсез килеш үз түгәрәгендә әйләнә. Җанны әле таш авырлыгы баскандай була. Ул авырлык күкрәк читлеген изә, сыта, сулышны буа. Шул чак кайдадыр еракта, офык артында өмет чаткысы ялтырап китә дә, әлеге ташны кубарып ата. Жан иркенгә чыга, рәхәтләнеп тын ала. Больницаның фәкать үзенеке генә булган исе бар. Берничә көн эчендә борын ул искә шул кадәр күнегә, тәрәзәне ачкач ургылып кергән һава кайчагында ят һәм кирәгеннән артык саф булып тоела башлый. Ах! Любаның жан ачысы белән сулкылдап җибәрүе Зәйтүнәнең очын-очка ялганмаган уйларын бүлде. Ул куркып күзләрен ачты. Рәзифәнең йокымсырап яткан мәле иде ахры. Ул да дертләп китте. Куркынган тавыш белән «Сестра!» дип кычкырды. Кирәкми. Любаның тавышы кирәгеннән артык тыныч иде. Нигә чакырасың сестраны? Син бит йөрәкне алдың. Ни булды? Рәзифәнең хәле көннән-көн арулана бара. Инде аягына басты. Муенчагын төшеп китмәсен дигән сыман ике кулы белән тота да, уклап яткандай ипләп кенә йөри. Все мужики сволочи. Люба түшәмгә төбәлгән килеш, быз салкыны бөркелгән тавыш белән дәвам итте. Все, без исключения. Хатынның тавышындагы салкынлык Зәйтүнәнең иченә йөгергәндәй булды. Рәзифә дә аптырап Любаның караваты янына килеп басты. Нишләргә белмичә, янә үз урынына барып утырды. Минеке киткән. Люба борынын мышкылдатты. Белгән идем. Узакка түзмәс дигән идем. Әмма шулай тиз. Минем өйгә кайтканны да көтмичә. Сволочь. Кем? Кая? Нигә киткән? Әлеге сорауларга җавап башкаларның аңына тиз генә барып җитмәде ахры. Палатада уйлы тынлык урнашты. Бираздан Зәйтүнә ишетелер-ишетелмәс тавыш белән «Кая киткән?» диде, мәгънәсез сорау бирүен шул мизгелдә үк аңлап. Кая? Сәламәт сөяркәсе янына. Нигә кирәк аңа? Гомерлеккә инвалид коляскасына калган хатын. Ой Алла, гомерлеккә дип, нишләп алай дисең? Рәзифә тагын кузгалып, Любаның караватына күчеп утырды. Иреңне әйтәм,
Үзең генә гыманлап ятасыңмы? Юнле генә кешегә охшаган кебек иде бит. Люба мышкылдаудан туктады. Истерикага бирелеп, тәнне шимердәтерлек ямсыз көлү белән көләргә тотынды. Юнле? Мин монда эләккәнче дә сөяркә арты сөяркә алыштырды. Шулмы юнле? Паразит. Балаларның чыраен да күрсәтмим мин аңа. Иртән апа әйтте. Әйберләрен төяп чыгып китте ди. Трус. Үзе килеп минем күзгә карап әйтергә курка. Паразит. Ну ничего. Ул да күрми калмас. Сәламәт тупырдап торган хатын кочагында ятасы килгән берәүнең. Зәйтүнә минут эчендә әле салкын, әле кайнар тиргә батты. Хәтта берни сизми агач кебек яткан аякларын да күзән җыергандай тоелды. Их, авыл башындагы буага йөгереп төш идең дә, салкын суында кылач җәеп йөз идең. Тәнгә җанга таралган менә бу ут бераз булса да сүрелмәс идеме? Инвалид коляскасы ди Люба. Я Хода, әгәр Зәйтүнәне дә шул язмыш көтсә. Юк, ул бер көн килеп, барыбер аякка басачак. Врачлар алдамас. Таякка таянып булса да йөрерсең диюләре юатыр сүз генә булмас. Таякка таянып бассамы, үз аякларына, ул чагындамы, ул чагында. Зәйтүнә, ты тоже не очень надейся. Не будет так вечно продолжаться. Твой тоже уйдет. Нургаян молодец, конечно. Но он тоже китәчәк. Люба, хөкем карары укыган судья шикелле, бер төрле тигез, хиссез, тимер шыңы ишетелгән тавыш белән аңа эндәште. Иртәме соңмы китәчәк? Мин әйтте диярсең. Ирләр алар тыштан гына көчле күренә. Алларында аз гына авырлык булса, я урап узалар, я сынып төшәләр. Юк, Нургаян андый түгел. Зәйтүнәнең тавышы үз яныннан ерак китмәгәндә иде. Шулай да Люба ишетеп алды. Баягы кебек ямсыз хихылдап куйды. Үз ярасы белән ялгыз каласы килмәү булдымы? Зәйтүнәнең дә ачык ярасына учлап тоз сибәргә тотынды. Ирләр барысы да бер чыбыктан сөрелгән. Нәрсә? Синеке генә аерым камырдан әвәләнгән дисеңме? Ладно. Бүген ул синең чәчләреңне шампунь белән юа, астыңны алыштыра, пролеженнәреңә мазь сөртә. И күпмегә кадәр шулай дәвам итәр дисең? 1 ел? 2? 3? Юк, душечка. Сабырлыгы аңа да җитмәячәк. Ул әле япь-яшь, каны кайнап торган егет. Аңа үзе кебек янып торган хатын кирәк булачак. Синең дә, минем дә язмыш бер. Коляска көтә безне. Коляска. Инвалид арбасы. Кайсы ир үз янында шундый хатынны күрергә теләр? Әндәшмисеңме? Дөрес сүзгә җавап юк. Рәзифә дә ошатмады Любаның явызларча тантана итеп көлүен. Өстендәге чәчәкле халат итәген сыпыра. Кит әле, Люба. Зәйтүнәнең йөрәген бозып, теләсә нәрсә сөйләмә. Нургаянны күреп торасың. Хатыннан хатынга сикерә торганга охшаганмы? Диде шелтәле тавыш белән. Бүген да сикерми. Чөнки ул хатыны аякка басар. Терелер дип өметләнә. Но, увы. Юк. Нургаян андый түгел. Хатын-кыз жүләр бит ул. Ирен яратам ди. Шул ирдән тәнен йырта умра бала таба. Иренең температурасы 37-гә күтәрелсә, алдында бетерелә. Чөнки ул хатын-кыз. Ул түзә. Чөнки ул хатын-кыз. Люба җанны куыра торган салкын тавыш белән палатаны яңгыратты. Ират сына, түзми. Ул җайлырак юл эзли. Юк. Нургаян андый түгел. Зәйтүнә үз алдына ничәнче кат шул сүзләрне пышылдады. 2 күзеннән кайнар яшь тамчылары бәреп чыкты. Сикереп торасы иде дә. Сары чәчле бу марҗаны уңлы-суллы яңаклыйсы иде. Кара инде.
Нургаян ничә айлар Зәйтүнәнең фәрештәсе кебек аны саклап яклап утыра. Ә Зәйтүнә иренә аткан ташны күкрәге белән дә каплый алмый. Шакшы су кебек агылган сүзләрдән дә аралар җае юк. Мәлҗирәп ята менә. Юк, Нургаян андый түгел. Ул башка, ул бөтенләй башка. Ул беркемгә дә охшамаган. Башкаларның сабырлыгы чамалыдыр, әйе. Сынып төшүчеләр дә күптер. Тик Нургаян андыйлардан түгел. Ул Зәйтүнәсен бер кайчанда язмыш кочагына ташлап калдырмас. Яратып туя алмаган ире, тупырдап үсеп килгән улының әтисе, бердән бере бит ул. Яшь бит әле алар, бик яшь. Яши генә башладылар бит. Барысы да үзгәрәчәк. Зәйтүнә аякка басачак. Әле Нургаянына вәгъдә биргәнчә, аның кебек коңгырт күзле бер-ике кыз, үзенә охшап күгелҗем күзле тагын берәр малай алып кайтасы бар. Хатынның күзләреннән шишмә кебек яшь түгелде. Кайнар тамчылар биттән муенга, муеннан ак җәймәгә тәгәрәп, тап-тап булып җәелде. Әгәр Любаның әйткәннәре рас булып, бер көн Нургаянның да түземе бетсә, бер көн килеп ул да җитте, туйдым дисә, Зәйтүнәнең менә булай кеше күзенә карап, тилмереп ятулары тагын сузылса. Ул арада иренең юлында чәчрәп торган, Люба әйтмешли, янып торган хатын-кыз очраса, аның ут ялкыны Нургаянның йөрәген кидерә калса, куркыныч һәм котычарлык уйлардан хатынның битенә кисәк кенә сәер кайнарлык китереп бәрде. Тәне дерелдәп калтырарга, башы кысылып авыртырга тотынды. Кычкырып нидер әйтергә теләде. Авызын ачса да, телен селкетә алмады. Рәзифәнең аңа карап торган мәле булдымы? Нидер сизенеп, Зәйтүнә янына килеп басты. Үрә каткан килешкенә бераз чүгеп, хатынның йөзенә кагылды. Уеннан уймак ди. Кан басымың күтәрелгән түгелме үскәнем? Тыңлама шуны, үз ачуына булып кына әйтә ул. Зәйтүнәнең эндәшерлек хәле юк иде. Рәзифә муенчагын ике кулы белән тотып, ишеккә юнәлде. Бираздан аның артыннан иренеп кенә атлап, шәфкать туташы килеп керде. Зәйтүнә янына утырып, пышмас кына бер кыяфәт белән кан басымын үлчәде дә, тонометрга күз салуга, бер ни әйтми ашыга-ашыга чыгып йөгерде. Күп тә үтмәде, Клара Денисовнаны яртып кире керде. Юантык гәүдәле, чәчен җыйнак кына итеп баш артына төйнәп куйган, борын очына кара кысалы күзлеген элгән табибә Зәйтүнәнең кулын күтәреп пульсын санап торды. Аннан карашын күзлек өстеннән генә йөртеп, палатаны айкап алды. Ире кайда? Кибеткә китте бугай, кәнфит дидеме? Рәзифә борчулы йөз белән тәрәзәгә борылды. Кара инде, кирәк чакта анысы да кайтып керми бит. Тик торганнан ни булды? Кан басымын кисәк кенә булай күтәрергә. Клара Денисовна Зәйтүнәнең йөзенә иелде. Аннан шәфкать туташына борылып, әлегә волокардин бирегез, бираздан карарбыз. Бу патология түгел, артык борчылудан, стресстан мөгаен. Үтәр дип ышанам. Чыннан да дару капкач Зәйтүнә әкренләп тынычлана төште. Башын кысып торган кыршау да тора-бара юкка чыкты. Күзе белән генә ишек төбен айкады. Ире күренми иде. Нургаян кайтмадымы? Диде ул күңел түренә янә үрмәләргә иткән курку хисен җиңеп. Кайта, әнә, йөгерә кайтып килә. Рәзифә шат елмаеп тәрәзәдән урам якка кул булгады. Хей, кул изәп маташам, күтәрелеп тә карамый җанашың. Зәйтүнә рәхәт бер җиңеллек белән тирән сулыш алды. Клара Денисовна үзе аның кан басымын үлчәде дә, менә бит, диде йөзе яктырып. Мондый ирләргә һәйкәл куйсаң да ярар иде. Нургаян тәмәке пыскытырга өйрәнде. Югыйсә башлангычта укыганда ук, күрше малайлары белән тәмәке тартабыз дип, әздән генә лапасларын яндырмый калгач, әнисеннән гомерлек сабак алган иде. Училищеда тракторчылыкка укыганда да, армияда чагында да тәмәке аракы ишене авызына якын китермәде. Ә менә монда, больницада өйрәнде. Бер көнне ирләр бәдрәфенә кергәч,
Аркасын стенага, беләкләрен култык таякларына сөяп, кымсызланып тәмәке суырган абзыйга карап торды да тартырга сорады. Шәше кырып алынган, шуңа күрә колаклары шактый зур, мәзәк булып күренгән 45 яшьләр тирәсендәге ир белән артык җәелеп сөйләшкәннәре булмаса да, Нургаян аның Гриша исемле икәнендә, очучы булганлыгында, өйрәнүләр вакытында бик каты имгәнгәнен дә белә. Григорий Петрович та шактый айлар ятакка кадакланып яткан иде. Әкренләп аякка басып килә менә. Ул Нургаянга шиклерәк караш ташлады да, күлмәк изүеннән тәмәке шырпы алып, кулына сунды. Ничек? Алга китеш бармы? Нургаян тәмәкесен ут элдермәгән килеш ирен читенә кыстырды. Әкрен генә баш чайкады. Функция диделәрме, арка миеннән шуны алганнары бит. Ансы нидер, мин рәтләп аңламадым да. Файдасы тия торган нәрсәдер дисәм, юк, бер үзгәреш тә булмады. Гриша да нәкъ Нургаянның хәрәкәтен кабатлап баш чайкады. Пункция. Миннән дә алабыз дигәннәр иде. Риза булмадым. Син зря, конечно. Ярар инде, хәерле булсын берүк. Врач әйткәч, ризалаштык инде. Без беләбезме, алармы? Нургаян гасабиланып тәмәке кабызды. Йотлыгып, тәмләп бер-ике суыргач, ул да стенага сөялде. Син ничек? Әле чыгарабыз димиләрме? Бер-ике атнадан өйгә. Туйдым, тую белән туйдым, брат. Гришаның кырыс йөзенә, сынык кашларына, бераз бөкрерәк борынына, йылтыр башына тиклем өмет нуры йөгерде. Һавага ук булмаса да, өйгә, чорт возьми, өйгә. Онык туган бит минем, онык. Күр нинди бүләк белән каршылыйлар. Кайчандыр болытлардан да югарырак очкан, биеклекләрне иярләгән, аннан лапылдап җиргә төшәргә мәҗбүр булган алып ирнең йөзе сабыйларча бер иләслек белән балкый иде. Ул әле тартып та бетермәгән тәмәкесен ташлап, тагын яңасын кабызды. Алкаланып чыккан төтенгә карап торды да, уртадагы алтын тешен җимелдәтеп, «Хәзер тетя Нина килеп керәчәк, дөньяны сасытасыз» дип. «Ну ничего, вредный карчык түгел ул. Син новичок кебек. Моның белән дуслык юкмы әллә?» диде, тәмәкесен тартмыйча, баядан бирле ике бармак арасында тоткан Нургаянга игътибар итеп. Сөйләшергә сусаган идеме? Гадәте шундыймы? Өйгә кайту сөенеченнән теле телгә юкмы идеме? Гриша бер сүздән икенчесенә сикерде. Тарткан юк, диде Нургаян турысын әйтеп. Бүген әллә нәрсә. Йөрәк янганнан димме? Да, егет, аңлыйм. Гриша башын читкә борып, уртын чәйнәп торды. Сиңа инде бөтен больница шакката. Молодец, түзәсең. Кеше шаккаттырыр өчен ятмыйм мин монда. Чыннан да, Нургаянга тирә яктагы кешеләр, аларның язмышлары, ни уйлаулары бөтенләй диярлек әһәмиятсез иде. Зәйтүнәсеннән дә мөһим, аннан да кирәкле, аннан да якын бер кем, бер нәрсәсе юк иде. Монда ярты ел яту дәверендә Нургаян бүтәннәр белән артык аралашмады да. 30 тештән чыкканның 30 илгә таралуын белми түгел. Кеше хәлен үз башына төшмәсә, барыбер һич кем аңламый. Артык сүзләр кемгә? Нигә кирәк? Үзеннән сорашырга маташучылардан тизрәк ераклашу ягын карады. Башка авыруларны сорау биреп тинтерәтмәде. Аның бу больницадагы дөньясы Зәйтүнә яткан палата белән генә чикләнгән кебек иде. Ә менә Григорий Петрович күрәсең андый түгел. Барысында күреп, белеп, кызыксынып тора бугай. Сезне дә документлар белән узак йөрттеләрме? Диде ул, култык таягын шыкылдатып, Бәдрәф кабинасы янындагы тәрәзә төбенә барып утыргач. Бу тар, сасы урында иркенләп сөйләшеп торырга аз гына да теләге юк иде. Шулай да, әлеге сорауны ишеткәч, Нургаян әңгәмәдәшенә гаҗәпләнеп карады. Нинди документлар? Хатының колхоз эшендә имгәнгән диделәр түгелме? Шулай инде. Эштә Нургаян шигәсен кашып куйды. Акт төзегәннәрдер бит. Гриша каршысында торган ирнең аптыраулы йөзеннән барысын да аңлаган иде. Шулай да сорашуын дәвам итте. Соң эштә булгач, производственная травма була бит инде. Колхоз правкомы социаль страхование
пособие түләү турында кайгырткандыр бит. Акт төзегәнсездер. Юк, алай бернинди кагаз мазар тутырмадык. Аның ишене каян билик? Ничек инде? Әйтүче дә булмадымы ни? Гриша аты юлы белән сүгенеп куйды. Колхозыгызда ярар, койрыкларын бут арасына кыстырганнардыр. Врачлар да әйтмәдеме ни? Юк инде. Бездә документ кайгысы булдымы ни? Кирәге дә юк. Нургаян сүзен раслап кулын селтәде. Деревня. Бу сүзне Гриша һич кенә дә мыскыллап әйтмәде. Киресенчә, Нургаянны кызганып кабатлады. Деревня. Эш вакытында имгәнгәч, колхоз җитәкчеләре, правком сезнең арттан кайгыртып үзе йөгерергә тиеш иде бит. Һич югы ялынып булса да. Ник закон дигәнне бөтенләй белмисезме ни? Авылның законы үзе белән инде аның, Григорий Петрович. Авызында кара кан булса да, кеше алдында төкермә диләр бездә. Шуның белән шул. Алай булмый бит инде, егет. Уң яңагыңа сукканга сул яңагыңны куеп торырга өйрәнмә. Бик тиз сытып китәрләр. Сөйлә әле, нәрсә, ничек булган иде анда? Нургаян кулындагы төпчеген иштәге чиләккә томырды да, Зәйтүнә белән килеп чыккан хәлне теләр-теләмәс кенә шәрехләп бирде. Аны ияген уа-уа тыңлап торган Гриша янә сүгенеп куйды. Гаепле кешегә суд булдымы соң ичмаса? Шоферга дим. Шоферга? Нургаян шул вакыйгадан соң күзгә башка бер генә дә чалынмаган Ринатны уйлап, аптырап китте. Юк инде, ниткән суд? Ну. Ул да килмәде, эндәшмәде дисәң, шушыннан пике ясап төшеп китәм хәзер, диде Гриша, бу юлы тавышында ярылып яткан ачу белән артындагы тәрәзәгә ымлап. Килмәде, эндәшмәде, хәтта гафу да үтенгәне булмады. Бу хакта менә хәзер, шушы минутта гына исенә алган Нургаян инде үзе дә Гриша кебек үк гаҗәпкә калган иде. Кая, тагын берне бир әле, Григорий Петрович. Әңгәмәдәше аңа дәшми-нитми генә тәмәке сузды. Ике ир, берсе тәрәзә төбенә утырган, икенчесе стенага сөялгән килеш, телсез калгандай сөйләшми генә төтенгә күмелделәр. Ах, буларны! Ишектән чиләк швабры күтәреп кергән кечкенә буйлы карчык аларга йодрык булгады. Дөньяны сасыткансыз. Тәмәкегез тәмәке түгел. Вот махорка булса, барыгыз, марш палатыгызга. Тетя Нина, красавица моя, мин кайтып киткәч кемне ачуланырсың икән син, ә? Гриша башта гыркылдап ютәлләде, аннан шаулап көлеп җибәрде. Есть, товарищ капитан. Минем капитанлыгым. Тетя Нина аңа ачусыз гына чүпрәк белән селтәнде. Менә сине кем әйтер капитан авиация дип? Балачага. Ишеккә юнәлгән егетләрне санитарканың аркылы сузылган швабрасы туктатты. Стоп! Гриша, тәмәке калдыр. Мин дә сез бер көтләр кебек кара яндырыйм әле бер. Карчык бездәй карашы белән башта Гришага, аннан Нургаянга кадалып торды. Бу егетне бозма. Кирәкмәгән гадәткә өйрәнмәсен. Ул синең кебек түгел. Бүтәннәр кебек тә түгел. Бу араларда Нургаянның җаны үзенә урын таба алмый үрсәләнә. Ярты ел. Әйтергә дә ансат түгел. Ярты ел аларның бу стеналар арасына кирип бикләнүенә. Көзне, кышны уздырдылар. Инде менә язга кирип барышлары. Мендәргә сөялеп утыра башласа да, Зәйтүнәнең әле дә булса аякларында бер хәрәкәт тә сизелми. Алай гына да түгел. Алар күз алдында кибеп сулып бара шикелле. Даруларның да, көн сайын ясаган массажларның да тәэсире сизелми. Көне белән ирнең өмет канатлары сынып та киткәндәй. Әле ярый, Зәйтүнәсе сер бирми. Үз хәлен онытып, кояш кебек балкып елмая да, Нургаянның кулына кагылып, «Әллә кайчан үлгән идем инде мин? Әлдә син бар, Нургаян» ди. Шул сүзе белән иргә алып кишләре өстәп. Нургаян ары киткән Гришага кул изәде. Култык таяклары таш идәнгә түгел, йөрәккә бәрелеп шыкылдый диярсең. Шык-шык, шак-шык. Бу шыкылдауда өмет авазы бар. Кеше атлый, үз аягы белән атлый. Таянып булса да атлый.
Шул рәвешле ул әнә балкон янына барып баса. Бикле тәрәзә аша булса да, кышкы матурлыкка сокланып тора ала. Туйса, кире борыла. Теләсә палатага керә. Теләмәсә, коридорның бер башыннан икенчесенә сәяхәт итә. Үз аягы белән атлап врач кабинетына бара. Тыңлыйлармы, юкмы, анысына игътибар итмичә зарын түгә. Я булмаса, рәхмәт әйтә. Яки бу җирем, теге җирем авырта дип нидер таләп итә. Зары таләбе үтәләме, анысы мөһим түгел. Иң мөһиме ул йөри. Әкрен генә булса да, үзе теләгәнчә йөри. Ә менә Зәйтүнәсенә нишләргә? Нургаянның өзелеп тагын тәмәке тартасы килде. Бу юлы йотлыгып, тетя Нина әйткәндәй, кара яндырып, кымсызланып тартасы килде. Ир палатага керергә ашыкмыйча, берчә ишек тоткасына тотынып торды. Рәзифәне муенчагын салдырмасалар да, өенә кайтарып җибәрделәр. Любаны апасы коляскага утыртып, еракка Төмән шәһәре тирәсендә яңа гына төзелгән Тараскүл дигән тернәкләндерү үзәгенә алып китте. Шулай, биредә бер кем дә гомерлеккә тукталып калмый. Искеләр китә, яңалар килә. Зәйтүнә янындагылар да әллә ничә алышынды инде. Ә ул һаман ята бирә. Кайчанга кадәр? Эх, шул сорауга өздереп кенә, өметле бер җавап бирсәләр. Нургаян эшкә узды. Зәйтүнәнең караватын күптәннән тәрәзә буена күчергән иде. Хатыны карашын яз кояшы баккан зәңгәр күккә төбәгән дә, тын алырга да курыкканда ята. Калын чәче тузгып, мендәргә таралган. Чәчеңне әллә хәзер юыйкмы, әнисе? Кичкә калдырып, теге юлыда юш чәч белән йокладың, диде Нургаян, тумбочканы ачып, пыяла савыттагы шампуньны барлагач. Әйтерсең, әле яңа гына ишекнең теге ягында бик озаклап шушы хакта гына уйланган да, катгый карарга килеп палатага кергән. Зәйтүнә эндәшмәде. Үз уйларына чумган идеме, ишетмәдеме, күзен тәрәзәдән алмады. Тышта яз. Агачларга сизелерлек булып яшел сут таралгандыр. Тал песиләре бергә тулышып ятадыр. Көндезләрен кояшның елмаюы алдында бил биреп, гөрләвеккә әверелгән кар сулары йөгерешәдер. Йөгерәдер шул, йөгерәдер. Җырлый-җырлый йөгерәдер. Йөгерәдер. Бала чыгарам дип ашкына кышлар кайтадыр. Әнисенең йорты өстеннән тагын кыр казлары, тырналар тезелеп үтәр инде. Бала чыгарам дип ашкынып кайтулары булыр. Ишек алдында хуҗа булып йөргән күгәрченнәр, аларны күреп, әллә көнләшүдән, әллә сөенүдән, үзгә бер гөрләшү белән гөрләшергә тотыныр. Әле Зәйтүнә кияүгә киткәнче, тавыкларга сипкән бодайга әверепме, аларның лапас тирәсенә бер күгәрчен ияләшкән иде. Гарип иде ул. Тумыштан шулай булганмы? Бер явызның кылыгымы, сыңар аягында гына титаклы иде. Икенче аягы канатларын оралап өскә үк кайтарылып чыккан да, һавага карап тора. Шул күгәрченнең үҗәтлеге. Бер тәпие белән кыйма өстенә дә килеп утыра, лапас кыегына да кунаклый. Яшәргә, ничек тә яшәргә тырыша иде бичара. Хәзер кайларда, исән микән ул? Бик кызгана иде аны Зәйтүнә. Бер вакыт бакча казышырга килгән Нургаянга да күрсәткән иде. Егет икенче көнне үк кичкенә җимлек ясап китерде. Тавыктан бодай калырмы дип тилмермәсен, үз ие булсын дип шаяртты, җимлекне бакча кыймасы янындагы агачка элеп куйгач. Кыз шундай ипи балчыгда чыгарып сибә иде. Сабантыйга кыздырырга дип саклап кына торган ярты табак көнбагыш та күгәрчен сыена әйләнде. Ә менә хәзер Зәйтүнә үзе яралы күгәрчен хәлендә. Кыршыкның берәү генә булса да йөрерлек, йөрерлек аягы бар иде. Аяк кынамы? Канатлары бар иде аның. Канатлары. Зәйтүнәнең канаты юк дисә, гөнаһ булыр. Нургаяны янәшәдә бит. Ул канат та, хатынның ярты жаны да. Шеш дисеңме? Зәйтүнә иренә борылды. Моңсу елмайды. Кислем бит, Нургаян. Бу кадәр авыр тулымнарны юу мең мәшәкать.
Мин юам бит аларны, син меней. Бер төгенә дә тимибез. Шул тылымнарың белә гашыйк иттең дә, хәзер кис имеш. Нургаян хатынына шаярып кына бармак янады. Мин бәләкәй чакта әнкәйнең дә тылымнары озын иде, диде ул, Зәйтүнәнең шәшен юып, сөлге белән яхшылап кырыта. Бер көнне карасам, җилкәсеннән генә калдырып кисеп ташлаган. Эй, үпкәләдем шунда әнкәйгә. Эй, ачуым килде. Мәктәпкә кыска шәшле укытучы килсә, шуның дәресендә утыруларга тиклем яратмый торган идем. Синең бит, Зәйтүнәкәем, кисәргә кул күтәрелә торган шәшмени бу. Әзрәк кипсә, агач тарак белән тарыйбыз аны хәзер. Нургаян. Зәйтүнәнең күзләрендә сагаю чалынды. Бая йөзен качкан иде. Берәр нәрсә булмагандыр бит. Һай, бу хатын кыз. 7 кат җир астыннан йылан шуышып үткәнендә сизеп алыр. Палатаның шыксыз почмакларында хатынының җавап көтеп төбәлгән карашыннан качар урын юк иде. Булуын булмады. Теге летчик турында әйткән идем бит, аягына баскан дип. Шуның белән сөйләшеп тордым. Эш вакытында имгәнгәч, документлар тутырырга тиеш идегез. Колхоз кайгыртырга тиеш иде ди. Ринатны да искә төшерде. Суд булдымы ди. Шуларны исәпләп уйга төшкән идем. Без соң берсенә бер сүз катмадык бит. Кузгалта күрмә, Нургаян. Гүя ире менә шушы минутта ук кемнедер судка бирергә җыена. Зәйтүнә коты ишеп баш чайкады. Күзем гаепле, шул кабелне алып куям дип иелмәгән булсамчы. Ятсын иде, тапталсын иде, бетмәс иде әле. Колхоз дип тә авыз аша күрмә. Гомер булса шул авылда, шул кешеләр белән яшисе. Ринатны да судка бирүдән ни мәгънә? Оннан аякка басаммы? Ашлык машинасын минем өскә юри аударган кеше түгел. Хатыны бар, баласы бар. Бер үк кеше рәнҗеше ала күрмик. Кирәкми. Тыныч кына яшәсеннәр. Тыныч кына. Нургаян бу сүзләрне хатынына түгел, үз алдына әйтте. Тыныч кына яшәп ята шул. Килеп хәл сораганы да булмады. Күңел хакы өчен генә дә. Колхоз җитәкчеләре турында әйтәсе дә юк. Үзләре беләдер. Ир дә, хатын да байтак кына сүзсез тордылар. Тук чырайлы җитәкчеләрнең безнең илдәге законнарны уңнан да, сулдан да урап үтә белүләре икесенә дә билгеле. Нәрсәдер дәгъвалап йөрүдән ни файда? Аларга тавыш гауга да, кемнеңдер баш иеп килүе дә, гафу үтенүе дә кирәкми иде. Син янымда. Зәйтүнәнең акбур төсенә кергән бармаклары иренең кул аркасына йомшак кына кагылды. Миңа бүтәннәрнең кызгануы кирәкми. Кызганыч. Бик кызганыч. Без кулдан килгәннең барысын да эшләдек. Клара Денисовна күзлек өстеннән без кебек кадалган карашын Нургаянның маңгаеннан алмады. Ул ни өчендер ирнең күзләренә түгел, аның маңгаена текәлгән иде. Әйтерсең, шунда язылган язмыш китабын бите-бите белән укырга маташуы. 9 ай дәваладык. Инде моннан да артык биредә ятуның мәгънәсен күрмим. Хатыныгызны өйгә алып китә аласыз. Кәгазьләр артыннан әллә кая йөрисе булмас. Барысын да моннан әзерләп җибәрәбез. Нинди кәгазьләр? Нургаянның күзләре үзенең күлмәк тимәсенә беректе. Хатыныгызга беренче төркем инвалидлык бирелә. Сезгә барысын да аңлатырлар. Авылыгыз фельдшерына да күрсәтмәләр җибәрелер. Анысы өчен борчылмагыз. Коляскага гариза язарсыз, үрнәген бирерләр. Сез бит таякка таянып булса да йөрер дидегез. Нургаян бу минутта чарасызлыкның үзе иде. Увы, хатыныгыз бер кайчанда аягына баса алмаячак. Мин аңа да, сезгә дә сабырлык кына тели алам. Тышта яз, май айының ап-ак чәчкәгә күмелеп, яшәү җыры турында аваз салган чагы. Яшәү җыры. Тик нишләп шул кадәр моңлы,
шул кадәр сагышлы, шул кадәр тетрәндергеч, үзәк өзгеч соң ул. Яз дөньяның яшь, саф, матур, күкрәп торган мәле бит. Шомырт чәчәгенең аппак таҗларын рәхимсез усал җилләр үзгәли. Тырнакларыңны учларыңа батыра-батыра булса да, шул җилләргә каршы торырлык көч табарга кирәк. Кирәк. Сабый баланы күтәргәндәй, Зәйтүнәне кулына күтәреп баскычтан менгәндә, Нургаянның борын төбендә генә ишек ачылып китте. Уч төбе кадәр генә ыштан кигән Наил атылып та чыкты, үкчәсен ялтыратып, шунда ук кире тымырылды. Малай әтисе белән әнисен танырга өлгермәдеме? Әллә каршысында кисәк пәйда булудан куркып киттеме? Аның «Әбей, әбей» дип шәрелдәгәне өй алдын яңгыратты. Саимә кискән токмачын куна тактасына таратып маташа иде. Оныгының чатыр чабып кирүен үзенчә аңлап, «Нәрсә, җитешмәдеңме? Астыңа писәйттең улыкаем» дип, онлы кулын алъяпкычына сөртә-сөртә, аның каршысына атлады. Наилнең «Киселәл» дип сүрән салуына ияреп, бусагада хатынын күтәргән Нургаян күренде. «Әнкәй, өйгә килен төшерәм, каршы ал» дип шаяртты ул, үзен муеныннан кычкан Зәйтүнәне әкрен генә әйләндереп. «Улым, нәрсә, әллә безне онытып та куйдыңмы син?» диде әбисенең итәк артына пыскан Наилгә күз кысып. «Ай Алла» дип бер туктаусыз кабатлады каушап төшкән Саимә, исәнләшергә дә онытып, кая барып тотынырга да белмичә. Мин исәр, ирәвәнләп торам, башкаем әйләнеп киткән кебек булды бит кисәк. Әйтүк балалар, түрдән урында әзер. Киленкәем, кайттың бит, Аллага шөкер, кайттың, дип Зәйтүнәнең кулын кысты. Беләген сыпырды, җәймәгә төренгән аякларын сөеп алды. Аллага мең шөкер, өебезгә кайттың, дип тәкрарлады. Караватның шыбылдыгын күтәреп, чәчәкле зур ястыкны ары тартты, бире тартты да, «Йомшаграгын салыйм әле, монысы катырак шикелле» дип сөйләнде. Шунда ук кире куйды. Аллага шөкер, кайттың бит. Иренең кулларыннан тып итеп сикереп төшеп, улын кочагына ала алмау хәсрәтеннән баядан бирле күз яшен тыя алмаган Зәйтүнә ястыкка сөяп утырткач ниһаять телгә килде. «Шөкер диярлек түгел шул, әнкәй», диде ул учы белән йөзен сөртеп. «Менә шушындай иракка калдым бит. Улыкаем, Наилкәем, кил инде җаныкаем, сөйим үзеңне, тотып булса да карыйм». «Әниеңне кочакла инде улым, әниең кайтты бит». Саимә ятсынып һаман үзе артына пыскан малайны кулыннан җитәкләде. «Син кайтуга менә ничек үстем дигән? Көләр инде әниең, минем улым куркак куян икән дияр». Нургаян көйләп-шөйләп тормады, улын ике куллап күтәрде дә, башын түшәмгә тигерерлек итеп шиеп алгач, битеннән, маңгаеннан үбә-үбә Зәйтүнәнең кочагына китереп салды. Үзе улының кояшта янарга өлгергән муенын, ялтырап торган шәрә табанын кытыклап, ишеккә юнәлде. «Әнкәй, Васимгә дә кер дигән идем, шәең булса...» Томырылып килененә карап торган Саимә яңа исенә килгәндәй дертләп китте дә, кеше якка юнәлде. «Ничекләр булмасын, шәйдә бар, ашымда пешкән, тыкмаш салып кабартып кына алам. Чакыр, бүрүкләр чакыр, кая ап кайтып, кешене ишек төбеннән бурып җибәрергә». Зәйтүнә кочагында ятсынып, шулай да шуып төшәргә ашыкмыйча сәерсенеп яткан улының ялангач аркасын бер туктаусыз сыпырды. Үзенең күзеннән әрнетеп өзлексез яшь акты. «Улым, улыкаем» дип кабатлады ул, куенындагы бу нәни йомгакны кемдер алып китүдән курыккандай, малайын ныграк кочаклап. Юеш иреннәре белән аның ялтыр башын, озын кирпек каймаланган күзләрен, күпереп торган кул аркаларын үпте. Калтыранган бармакларын көчкә тыңлатып, шәрә тәпиләрне сөйде. Малай әллә аптырап, әллә шымырайып калган иде. Үзен кочакларга тулы ирек биреп, тыптын калды. Аваз өн чыгармады. Әнисе аның сайын улын ныграк кочты. Аның сайын күзеннән мөлдерәп яшь кыйлды. Я Худа, бу минутларны чынлап тояр көннәре дә бар икән. Дөньядагы иң хуш ис белән иртелгән нарасыен тешләрендә ничә назлады.
ничә иркәләде. Өнендәге котышкычын барлык белән очрашканда, бу көннәргә барып җитә алмас кебек иде. Больницаның салкын стеналары, тәнен җанын тимер кыршау кебек кысып, шуннан инде мәңге ычкындырмас кебек иде. Кеше кулларына калып булса да, кайтты бит. Улыкае янына кайтты. Әнисенең күкрәгенә башын салып яткан малай таныш исне тойдымы? Күкрәк сөте исенә төштеме? Ни булса да булгандыр. Күзләрен шар ачып, уймак иреннәрен бетереп, аның йөзенә күтәрелеп карады. Син сон әнейме? Әни димәде улы. Кызык итеп әней диде. Зәйтүнә бармагы белән аның кашына кагылды. Шын улым, шын. Син минем әнейме? Синеке улым, синеке. Яшь ана җиһанда иң бәхетле кеше кебек балкып елмайды. Ул арада өйгә шаулап Нургаян белән Вәсим килеп керде. Өстәл тирәсендә кайнашкан Саимә белән күрешкәч, Вәсим мич аралыгында кулын юып чыкты, гөлдерәвек тавышы белән бөтен өй эшен тутырып, сөйләнә-сөйләнә урындыкка утырды. Мәшәкатьләнәсе түгел иде инде, өйдә дә пешкәндер. Ну, шулай да Саим апаның мич ипиен авыз итәсе килә, малай. Авылда синекенә җиткән юк, Саим апа, ишетәсеңме? Минем хатын Венерны әйтәм, ни уңган булса да, мич алдында биеп торса да, булай ук оста пешерә алмый. Күрше якта һәр сүзне ишетеп яткан Зәйтүнә, улының бармакларын берәм-берәм үбеп назлаган җиреннән күкрәген калкытып тирән сулыш алды. Вәсим Нургаянның бер урамда уйнап үскән, бер сыйныфта укыган җан дусты. Туйлары да бер тирәдәрәк булды. Уазикта колхоз рәисен йөртә ул. Нургаяннарны алып кайтырга рәис үзе җибәрде дисә дә, ай-һай, еламаган балага имчәк каптырмыйлар. Мин барам дип чәчрәп торгандыр әле. Ачы таңнан кузгалып юлга чыккан. Менә караңгы төшәр-төшмәстә Казаннан алып та кайтты. Аның минем хатын мич алдында биеп тора дигән сүзләреннән сискәнде Зәйтүнә. Җылы җәймәгә төрелгән аякларын үрелеп сыпырды. Ә ул башка бер кайчанда үз аякларына басып, җиңен сызганып күәстә баса алмый. Кайнанасы өйрәткәнчә унар йомыркага тугыланган тәбикмәк пешерәм дип, мич алдында да кайнашмый. Зәңгәр буяуга буялган, очышлары ак бизәк төшерелгән көянтәсен элеп, кыюга да, ерак чишмәгә дә бармый. Иренең төз аркасы артына басып, аның кебек үк булмаса да кайрылып, пишән дә чапмый. Наил әнисе кочагыннан балык шикелле шуып кына төште. Тыҗлы, диде малай үзенең ирененә сыланган яшьләрне учы белән сөртеп. Үкчәсен ялтыратып, теге якка йөгерде. Әне йылый! Балалы өйдә бур тормас ди. Саимә өстәл буеннан кыймылдаган Нургаянга үзем дип ымлады да, ишекне ябып, килене янына чыкты. Аның нәзекләнеп калган кулын учына алды. Зәйтүнә кайнанасына борылды. Чәчләренә иртә шал төшкән иде аның. Арттан чиеп бәйләгән яулыгы астыннан көмеш булып күренә. Нургаянның күзләре сыйган да каплаган, нәкъ әнисенеке. Икесенең дә җылы кыңгырт. Гәүдәләре дә охшаш, озынча, чандыр. Тик Нургаян әтисенә охшап кара кучкыл. Саимә исә ак тәнле. Кояшка күренсә дә карала торган түгел. Дигәнче тиресе янып пешеп чыга да, кубып та төшә. Шуңа күрә ул басуда эшләсә дә, бакчада казынса да, озын җиңле күлмәктән, башына япкан яулыктан булыр. Ул да ябыгып киткән шикелле. 9 ай буе бер үзе дөнья көтү, өстенә кечкенә бала карау сиздерми калмаган. Киленкәем, диде Саимә, дәшкән уңайга агач урындыкны карават янына китереп шунда утыргач. Тагын Зәйтүнәнең кулын тотты. Аллаһының сынавыдыр бу, нишлисең? Битеренмә дә, кайгырма да. Баш исән булганда әдәм баласы ничек тә чыдый ул? Әле син бер үзең түгел, ирең бар, улыкаең. Мин кырыеңда, кодагый шушында. Теттереп яшисең әле. Мин дә яшәдем бит. Тәнем авыртмаса да, гомер буе имгәнгән җан белән яшәдем. Нургаяным да шулай яшәде. Әйткәне генә юк. Атасы Урал матаена утырып, балаларын утыртып безнең капка төбеннән узганда, бәгыркәйләре өзелгәндер.
35 яшемдә иркәемне башка хатын тартып алды. Җир читенә алып китсә, җиңелрәк буласы иде. Бер авылда, бер урамда бит. Иртән үтсәм дә парлашып күзгә чалыналар. Кич үтсәм дә, бауга менем микән әллә дигән чакларым булды. Җансызлавына түзәрлегем беткән иде. Авыл җирендә ирсез тормышны әйтмә инде син аны. Улым хакына түздем. Уртларымны чәйни түздем. Салкын мунчага бикләнеп, бүре урынына улап еладым да, шул чагында әйттем үземә. Сайма, мин әйтәм, каш ярылып күз чыкмаган. Нишләп үзеңне бер үзем калдым дип кимсетәсең дидем. Бер үзем булырга, улым бар бит минем. Үсеп җитәр, иләнер, гөрләтеп килен төшерербез, бәбәйләр үстерербез. Нишләп бер үзем булыйм дип юандым. Сыртың сынса да кешегә сер бирмә дип яшәдем. Нургаянымның әтисенә каршы бер кытыртканым булмады. Якын итеп күргәндә әткәй дип торды идем. Яңа хатыныннан туган балаларына да кара кыйлмадым. Аралашсыннар, бер-берләрен туган итсеннәр дидем. Өстерүчләр булды, янәсе, нигә аралаштырасың аларны? Малайыңның чырайын да күрсәтмә. Шундыйларга үч итеп, йөземне балкытып яшәдем, киленкәем. Кара сезнең туйда аталары да түрдә утыргач Нургаянның сөенүләре. Мине, үземнекен сөйлим. Ничекләр телемә тилчә чыкмыйдыр. Синең белән күрешми торгач, киямыл сагынып беткәнмен бит. Сайма киткелдәп урыныннан торды. Ашны бу өстәлгә әзерлим, киленкәем, җыйнаулап утырырбыз әле. Сез кайтуга тавык суйдырттым. Аның шулпасының тәмлелеген күрсәң. Кодагый да килеп җитәр хәзер. Инде 2 урап китте. Йөрәгенә урын тапмый тагын кайтып киткән булганы. Рәхмәт, диде Зәйтүнә кирфек кагып. Рәхмәт сиңа, әнкәй. Һәр барчасына өр-яңадан яши башларга өйрәнү кирәк иде. Иртәнчәк көтү куарга чыккан хатыннар телендә 100гә бетәрләнгән бер яңалык, кич җиткәндә 1000гә йомарлана. Тишкерсәң авырый диләр, кычкырып җырласаң, исерек тамгасы сугарга да күп сорамыйлар. Сыерыңның койрыгы гына пычракка батып көтүгә китсен. Авылның бер ялкавы исемен ябыштырып куялар. Ныклап карасаң, авыл халкы бер төсле тәгәрмәчтә әйләнә шикелле. Бәрәңге утырталар. Фәләннәр әллә кайчан алган дип ярыша бәрәңге алалар. Фәләннәр әллә кайчан кыркыган дип уфтана сарык йыны кыркыйлар. Фәләннәр бәйләгән, минеке таралып ята дип үзләрен сүгә суган бәйлиләр. Дебердәтеп иртә-кич сыер савалар, май язалар, таба төбен сары май белән генә майлап тәбикмәк пешерәләр. Мич тутырып ипи яки көлгә тезеп көлчә салалар. Ул ипи көлчәләрне мичтән алуга ястык өстенә кадерләп кенә тезеп яткыралар. Суына төшкән ипине күкрәккә терәп, кибән башын кайырып кисәләр дә, өстенә юка гына май ягып яки писүк сибеп, бала чагага тоттыралар. Авылның эреле-ваклы малай кызы кулларындагы шул ипине дөньядагы иң затлы, иң тәмле ризык күреп уенга чаба. Тәгәрмәч исә һаман үз күчәрендә әйләнә. Хатын-кызлар түбән очныкылар да, югарыныкылар да кышын-җәен иң башларына көянтә элеп, Хәлим бабай яки Халик бабай кыйысыннан су ташый. Һәр ике хуҗаның да гомергә капканы келәгә бикләгәне, суга килгәннәрдән түләү сораганы юк. Иң мөһиме, чәчеңне башыңны туздырма, яулык япта, кые капкачын ачык калдырма. Җәй җитүгә авыл халкы 2-3 көнгә генә колхоз кыллыгыннан котылып, бөтенесе бер булып пешәнгә төшә. Колхозның йөк машинасын, тракторын йөрткән шоферлар ул чорда ханга, солтанга әйләнә. Син бит минем сабакташ, дус, 3нче буын туган дип зурлап, алар артыннан зур чират тезелә. Чабылган, өелгән пешәнне һәр кемнең тизрәк ихатага алып кайтасы, сәндерәгә менгереп урнаштырасы килә. Кичен 1-2 рейстан төп-төз, шибәр генә кыяфәттә урап кайткан шоферны 3нче, 4нче рейста көтеп торучыларга авыргарак туры килә. Алар рәхмәт йөзеннән артыграк сыйлап ташлаганнарны сүгә-сүгә, теш кысып төн уртасында пешән ташыйлар. Машинаны күчергән сайын, йоклап киткән шоферны уятып изаланалар. Авылда иң кирәкле кеше рәис тә, мәктәп директоры да, бухгалтер да түгел. Кемдә йөк машинасы
һәм кемнең кулында амбар ачкычы, алар Алланың кашка тәкәләре дә инде. Утын алып кайтасымы, саламмы, пешәнме, тегермәнгә бодай алып барасымы? Идарәдән сиңа бер түгел 100 рөхсәт кәгазе бирсеннәр, шоферны игә-шигә китерә алмасаң, алып кайтырсың бар. Колхоз кырында гектар булып үскән кара бодайны, умарталыктан алынган мишкә балны, рәишкә генә киярлек кызыл эшле кәлүшләрне әллә син колхоз рәисе үй борынча таратып йөрер дисеңме? Язын да бил бүктегез. Җәен көзен шигендер бәрәңге басуында шиләндегез. Алны-ялны күрми басу сөрдегез. Комбайн тракторда үпкәгезгә тузан тутырдыгыз. Билдән саз йырып, авыр шиләкләр күтәреп, фермада сыйыр саудыгыз дип, ләббәйкә дип, хезмәтегезнең рәхәтен сез дә күрегез дип, капка төбенә китерер дисеңме? 100 суы түгеп, мискенләнеп идарә ишеге төбендә таптанганчы, амбар мөдире белән дуслаш син. Менә шунда төп хуҗаның кем икәнен чамаларсың. Булар барысы да бер тәгәрмәчтә шул. Тик анда һәр кем аерым-аерым әйләнә. Тотып селкесәң, берәүнең дә сандыгы буш түгел. Тик сандык капкачын бик сирәкләр кеше күзенә киереп ача. Кайберәүләр хәтта үзләре дә ярыктан гына үрелеп карый. Кайберәүләр өчен 1100 акка бикләнә ул. Ачмаслык, кузгалтмаслык, көн күзенә чыгармаслык итеп. Нургаян белән Зәйтүнәгә яңадан яши башларга өйрәнү кирәк иде. Ир белән хатын куш тирәк, төбе дә бер, тамыры да. Аларның икесенә бер бөтен булып, сабырлыкны, чыдамлыкны һәм мәхәббәтне юлдаш итеп, күзләрен сандыкка бикләп яшәргә, шит ятларга күрсәтмәскә кирәк иде. Нургаянның икенче кат шулай өзелеп, эшләре актарылып елавы. Булгандыр. Бала чакта да, яшүсмер чагында да, үз әтисенең башка капка төбенә барып туктавын күргән мәлләрдә дә, ул уяда туган балаларның әти дип авыз тутырып дәшүләрен ишеткәннән соң да, сатлык күз яшьләре үзенекен итми калмагандыр. Зәйтүнәсе авыргач, икенче кат өзелеп елавы. Тәүге тапкыр больницада 9 ай ятканнан соң кайтырга җыенгач, врач кабинетыннан Зәйтүнәгә беренче төркем инвалид дип бирелгән катыргыны алып чыккач елады. Аскы катка төшеп, аулак почмакка барып, стенага башын терәп елады. Иң башларын дерелдәтә, üzülüp, бәгыре теленеп, озаклап елады. Яп-яш, шибәр, шәшкәдәй хатынының гомерлеккә гарип калуын башына сыйдыра алмыйча, сыйдырырга теләмичә елады. Бүген исә ул дусты Вәсимнең хатынын култыклап клубка юнәлүен күреп калды. Белә иде. Кичен клубта хыянәт дигән һинд киносы күрсәтеләсен белә иде. Саргайган кәгазьгә кызыл буяу белән ире итеп язылган белдерүне үз күзләре белән укып үтте. Башта игътибар итмәдеме, күңел күзе күрмәдеме, числосын диккать белән карамады. Карагач, читкә тайпылды. Төп төгәл 1 ел элек, нәкъ шушы көнне ул да Зәйтүнәсе белән кинога җыенган иде. Анда да һинд киносы буласы иде. Арада 365 көн җәйрәп ятуына ышанырлык түгел. Көннәр генә түгел. Уч төбенә язылган язмыш җәйрәп ята шул. Тракторын капка төбендә сүндереп, ишек алдына атлаган ир урамга борылып карады. Кичке эңгер-меңгер төшеп килә. Урам башыннан ак күлмәк, ак кепка кигән Вәсимнең хатынын култыклап клубка юл тотуы күренде. Ул да булмады. Алар якынлашканда тагын бер капка келәсе шылтырап күтәрелде. Көлешә-көлешә, бер-берсенең култыгына сарылып, яңа өйләнешкән яшь пар килеп чыкты. Шат авазлар кичке урам кучагына сыенды. Нургаян абзар эченә узды. Ялкау гына күшәп торган сыер йорт хуҗасына иренеп кенә башын борды да, койрыгы белән селтәнеп чебен кигәвенгә сыдырды. Түр бүлемдә сарыклар бәэлдәште. Кунашага менеп кунаклаган тавыклар ризасызлык белдереп нидер бүлешеп алды. Ир аларның берсенә дә игътибар итмәде.
сәндерәгә менә торган баскычка башын терәп, сулыгып елап җибәрде. Бу аның икенче кат шулай өзелеп елавы иде. Зәйтүнәсен култыклап, инде бер кайчанда авыл урамыннан парлап узмаячагын белүдән үзе эчендә, гөл чәчәге кебек хатыны эчендә эче актарылып елавы иде. Булай булырга тиеш түгел иде. Яши генә башладылар ләбаса. Матур итеп, бер-берсен яратып, аппак хыяллар белән. Ирнең җанына бас салкыны үрмәләде. Кул астында булса, кабы белән тартып бетерергә әзер иде. Кытырып кесәсеннән тәмәке эзләде. Каян булсын? Казаннан кайтканнан бирле тартканы юк. Иртәгә үк тартмасы белән алып куярга кирәк булыр. Жан ярсуын ничек басарга белмәгәч, йодрыгы белән агач баскычны бәргәләргә тотынды. Кулы канап, авырта башлагач та туктамады. Түз, Зәйтүнә түзә бит. Мондый гына авыртуга мәле, диде тиле кеше кебек үз-үзе белән тарткалашып. Браздан суына төште. Акылы ойнады. Кул аркасын пишәм белән сөрткәләп, абзардан чыкты. Бакчада юынып өйгә керүгә, каршысына йөгереп килгән улын кочаклап алгач, жаны басыла төште. Әнисе мич алдында кыймак пешерә. Өйгә тәмле булып, таба ашы исе таралган иде. Түр якка китап укып яткан Зәйтүнәсе янына үтеп, аны кычып хәл-әхвәл белешкәч, бөтенләй тынычланды. Ярар, бүтәннәр парлап клубка йөрсен. Алар исә үз дөньяларын булдырырлар. Иртәгә җынаулап балыкка төшәбез әнисе. Сиңа да кармак ясыйм дип, каш сикертте ул, кулына тотып кергән сөлгене иң башына ташлап. Учак ягарбыз, уха пешерербез. Әтей, балыкка! Ни арада колагына чалынган диген, Наил сикергәләп әтисенең чалбар балагына ябышты. Әни дә, әби дә, мин дә. Ерак әбиең белән якын әбиеңне дә ияртәбез. Аларсыз ничек инде? Калмак бал? Кармакның иң улысы сиңа, улым. Нургаян шаяртып кына улының борын очына чиртте. Я, әби, калмак бил. Малай мич янына атылды. Кыймак майлап яткан әбисенең итәгеннән тарткалады. Калмак бил. Китшәле, исәр сөягеңне калкытып йөрмә. Әбисе яратып кына оныгын битәрләде. Төн уртасында кармак таптырмасаң. Зәйтүнә иренә сораулы карады. Шифоньердан алган чиста күлмәкнең тимәләрен барлаган Нургаян янә каш сикертте. Күл буена төшәбез. Анда ширки инде ширкилеккә. Ишава, учак ягып куркытабыз аларны. Син тоткан балыкны? Зәйтүнә аны бүлдерергә ашыкты. Китшәле, Нургаян, миннән нинди балыкчы чыксын? Ничек чыкмасын? Икәү тотканда иң олысы кемгә эләгә иде? Оныттың да мени? Ул бит элек. Балык элек тә балык, хәзер дә балык инде ул, Зәйтүнәкәем. Синең белән мин дә шулай. Элекке белән бүгенгене кара каршы куярга маташма. Нургаянны икенче көнне иртән эшкә җыенып капкадан чыкканда, артыннан әнисе дәшеп туктатты. Улым, күлгә барам дип Зәйтүнәнең күңелен алгысытып калдыра күрмә берүк. Матаең белән генә урап менәрсез. Бәй, җыйнаулап барабыз, әнкәй. Иртәрәк кайтам, көн яктысында барырбыз. Трактор арбасына тием дә үзегезне. Саймә аны кул хәрәкәте белән туктатты. Җыйнаулап барган чакта булыр, Алла бирса. Бүген икәү генә төшегез. Мин Наилне яртып югарышка чыгып кайтам. Кодагыйга кич утырырга. Бәләкәй кармагыңны калдыр, инештәдә балык бетмәс. Кичә баланы котырттың бит. Көзгә кереп барган табигатьнең күзгә күренмәгән, әмма бәгырне айкап алган моңы бар. Җилләр кочагына ашкынган яфраклар биюендәме ул моң? Сагыш төсе белән сугарылган басу кырлардамы? Җылы якка китәргә иртә булса да, хушлашып калырга ашыккандай баш очыннан сызылып үткән киек каз юлындамы? Анысы билгесез. Әмма ул моң үзәкне өзә. Әле гомерләрнең көзе булмаса да, андый көзләргә ерак, бик ерак тоелса да, җанга билгесез бер моң урала да куя.